Танылган драматург Марсель Салимжанов туган көн. Исән булсаңа 82 яшь тулган булыр иде. Бу көнне Камал театр артистлары елда премьера тәкъдим итә. Бу юлы мәсәлән Зөлфәт Хәким әсәре буенча куелган Барма ришвәттән дава спектакле сәхнәгә чыкты. Замана проблемасын яктырткан әсәренә караганда тамашачы үзен циркта кебек хис итәргә мөмкин. Ни өчен сәхнә гөмбәзле, артистлар исә клоун киеменнән, оркестр үзенең ияләшкән чокырыннан чыккан. Бу сорауларга җавап премьерның әзерлеген күреп кайткан Дина Хисаметдинова материалында. Спектакль алдыннан ул дулкынланмый, ләкин сүзләрен кабатлый. Фәни Җиһанша премьерда төп рольдә. Спектакльдә ул ришвәттән дәвалаучы дару уйлап тапкан химия укытучысы Сәйфи. Мин үзем дә беренче дипломым минем укытучылык буенча, география фәне буенча мин укытырга тиеш идем киләчәктә. Ләкин инде бу персонажым минем география түгел, химия укыта, ә минем әнием химия укытучысы, химия биология. Шуңа күрә минем өчен монда бернинди авырлык та күренмәде. Ришвәт чире белән бөтен тармак җитәкчеләре авырый. Гади кешенең коррупциягә каршы дару уйлап табуына алар бер дә шат түгел. Бу гадәти спектакль түгел. Беренче минутларда син циркта сыман. Монда цирк өчен актуаль булган гөмбәз, актерлар һәм хәтта оркестрда клоун киемнәреннән. Шулай итеп, әсәрнең драматургы һәм сәхнәгә куючы режиссеры да мәсьәләнең никадәр актуаль булганын көлке аша күрсәтә. Спектакльдә ришвәттән дару уйлап табылса да, әсәрнең авторы Зөлфәт Хәким дә, режиссер Илгиз Зәйнев тә моның тормышка бер кайчан да чынга ашмавын белә. Шуңа да сатира алымын мул кулланганнар. Минем үзем өчен бу иң авыр эшләрнең берсе булгандыр, чөнки монда алай әле форма белән уйнап, форма ягында эзләнүләр аның кайыр булганы юк иде кебек. Без форманы шулкадәр формага күп игътибар иткәнбез, хәтта бер мизгелдә аңладык эчтәлеккә һәм ниндидер төгәллекләргә игътибарыбыз җитеп бетмәгән. Менә ярый Фәрдәл безнең вакытында туктатты. Музыкаль бизәлеш өчен танылган композитор Илмир Низамов җаваплы оркестрда үзенең гадәти чокырыннан чыгып сәхнәгә менгән. Үз тарихында 3нче тапкыр. Цирк мөхите ярдәмендә тудырылган фарсны музыкантлар чыгышы тагын да тулыландыра. Яңа сәхнә әсәрен тамашачылар бу айда тагын иртәгә 15 һәм 27 ноябрьләрдә күрә алачак. Дина Хисаметдинова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.